Сәлемсіз, эфирден алықлар вақты студияда Алина Хасеншина. Әлмәтнің түзету колониясына 60 ел. Урсалыда ауыл бәйрәмі узды. Татнефть Әлмәтте спорт техник фестивалін һәм теннис чемпионатын үткәрде. Ирак 1962 елда Әлмәт ағаш эшкәртү комбинаты базасында 8 номерлы күшейтілген режимлы түзету хезмәт колониясы барлыкка килә. Шуннан бирле ул хөкем ителгәннәрне төзәтү юнәлешендә нәтиҗәле эш алып бара. Әлеге җитди учреждение коллективы быел 60 еллык юбилейын бәйрәм итә. Тантаналы чарада Россия җәзаларны үтәү федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе башлыгы ички хезмәт генерал-майоры Эдуард Ялеев та катнашты. Ул нәкъ менә бу учреждениенең Татарстан АССРның көньяк-көнчыгышында агач эшләнмәләр белән тәэмин итүен билгеләп үтте. 1973 елда илдәге бердән-бер наркомания белән авыручы хөкем ителгән кешеләрне тоту һәм дәвалау колониясе итеп үзгәртелә. Лечение осужденных больных наркоманией. Бүген 8 номерлы төзәтү колониясе кырыс режимлы учреждение. Биредә шулай ук беренче тапкыр хөкем ителүчеләр өчен поселение колонияләре участогы да бар. Инде 2 ел төзәтү учреждениесе белән Сергей Конюхов җитәкчелек итә. Коллегаларын оешманың юбилее белән котлап, ул алдынгы хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырды. Работаю 14 лет. Спасибо большое, что пригласили. Хезмәтемне бәяләүләренә рәхмәт. Бик шатмын. Җинаять башкару системасында һәркемне бәйрәм белән котлыйм. Всех сотрудников уголовно-исполнительной системы с праздником. Бәйрәмнең мәртәбәле кунаклары арасында район башлыгы Тимур Нугуманов, шәһәрнең көч структуралары һәм ведомстволары җитәкчеләре. Главное, чтобы у вас дома все было благополучно, тогда вы и работать будете хорошо. С юбилеем вас, дорогие! Халыкның теләге һәм югарыдан ярдәм булганда торак пунктның үсеше тәэмин ителгән дигән сүз. Кайчандыр авыл булган Урсалы да бүген калабызның көннән-көн төзекләндерелә, үсә торган микрорайонына әверелде. Биредә яшәүчеләр дә моны раслый. Шул көннәрдә Урсалы авылы халкы бергәләп авыл бәйрәмен уздырды. Алия Бәйрәмалова дәвам итә. Соня Абдулхаевна авылда 78 елдан бирле яши. Монда күчүмә бер генә тапкырда үкенмәдем ди ул. Когда мы приехали, еще это село было без газа, без воды. Вот сегодня мы встречаем этот день с такими успехами. У нас и газ, и вода, и такие поселения. Из маленького такого этого села разросся в горы, в леса. Соня ханым Урсала бәйрәмендә дә актив катнаша. Бүген ул үз коллективы белән концерт бирә. Урсала микрорайонда чын сабантой узады дияргә дә мөмкин. Барысы да татар халык бәйрәменең традицияләре буенча уеннар, җырлар һәм биюләр. Берничә урында балалар өчен уеннар оештырылган иде. Берәүләр аркан тартса, икенчеләре гел күтәрүдә яки самурай костюмында көрәштә үз көчен сыный алды. Өлкәннәр өчен дә бай программа әзерләнгән. Алар инде җирле һәм күрше авыл мәдәният йортлары коллективларын тыңладылар, артистларга кушылып җырладылар һәм биеделәр. Традиция буенча микрорайонның актив халкына грамоталар тапшырдылар. Бәйрәм мәйданында сәүдә рәтләре эшләде, фотога төшү өчен махсус зоналар ясалган иде. Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгүлмә төбәгендә әдәби иҗат утында янып яшәүче затларны Моңсар әдәби иҗат берләшмәсе берләштерә. 20дән артык язучы елда очрашып бакыйлыкка күчкән каләмдәшләрен искә ала. Бу елда алар татар мәдәният үзәгендә җыелды. Очрашу кичәсеннән безнең сюжет. Бер очрашу үзе бер гомер. Әлеге сүзләрне очрашуга килгән һәр язучы кабатлый. Аларны бер учак тирәсендә Моңсар әдәби иҗат берләшмәсе берләштерә. Язучыларның эшләрен туплап, иҗатларына куәт биреп, илһам чыганагы булып торган берләшмәне Бөгелмә авызы газетасының беренче мөхәррире Мәхтүм Мустафин оештыра. Үзе бакыйлыкка күчсә дә, аның эше һаман да яши. Шуңа да иң беренче итеп очрашу кичәсендә аны искә алдылар. Матур итеп яшәргә тырыштык, матур итеп эшләргә тырыштык. Менә ниләребезгә там үзебезнең подписчикларыбызга ошарга тырышып, менә шулай итеп яшәдек. Үкенмим бердә. И аннары менә шусы, менә мондай шаралар үткәреп, рәхмәт яусын аны оештыручыларга, аны үткәрүчеләргә. Чынлап торып, димәк, әле аны онытмыйлар. Онытмаса, ул аның бит эше дә яши. Аның
исемеде яши. Ижад дөньясына кирип чумучылар бөгелмәдә шактый 20дән артык кеше. Һәрберсе истә, һаман да истә дип аталган кичәне сагынып килгән. Бердә алар бер-берсе белән аралаша, яңалыклар белән таныша һәм инде концерт карый. Халкыбызга бәйрәм сәламе дигән концерт программасын әзерләдек. Менә шушы концерт программасына безнең бик дустана яшибез баулы артистлары белән үзешчән сәнгать сөючеләр белән баулыдан бик матур җырчылар килде. Һәм безнең бөгелмәбезнең халкын менә аларның матур тавышлары, моңлы җырлары белән сөендеребез. Концерт белән бәйләнеп барган очрашуда республикабызда танылган журналист Дамир Асыловны да искалдылар. Илһамланып иҗат утында янучылар өчен бу соңгы очрашу түгел. Киләчәктә алар бөгелмәләргә иҗат җимешләрен тәкъдим итәчәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Әлмәттә иратлар һәм хатын-кызлар арасында теннис буенча Татнефть компаниясе призларына Татарстан Республикасы чемпионаты тәмамланды. Турнир 5 сентябрьдә башланып 5 көн дәвам итте. Турнир Теннис-Сити спорт комплексында узды һәм бөтен Россиядан спортчыларны җыйды. Вероника Левинага 15 яшьләрнең 11-е ул инде зур тенниста. Вероникага 4 яшь булганда гадәти туп уены уйнаганда кызның осталыгын күреп алалар һәм зур тенниска җибәрәләр. Бүген Вероника ышанычлы спортчы, лаеклы призлы урыннар ала һәм уенның барлык нечкәлекләрен белә. Я заняла 2 третьих места в парных разрядах, то есть в паре в миксе. Мин парлы уенда 2-3 урын алдым һәм бу авыр булды, ләкин мин туктамыйм һәм алга барам. Бу спортка килүемә һәм шөгыльләнүемә бик шатмын. Миңа бик ошый. Пришла в этот спорт, что я занимаюсь, и мне очень нравится. Ярышлар Олимпия системасы буенча үткәрелде. Төп ялгыз турнирда 32 ират һәм 32 хатын-кыз катнашты. Шулай ук 16 пар арасында катнаш турнирлар булды. Турнир нәтиҗәләре буенча призерларга һәм җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр һәм татлы бүләкләр тапшырылды. Спортчылар фикренчә иң мөһиме җиңү түгел, ә уеннан ләззәт алу. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының хәйрия фонды ярдәмендә Әлмәттә спорт техник фестивале узды. Ярышларда теләге булган һәркем катнаша алды. Алар белән якынрак Алия Байрамалова таныштыра. Автоспорт техник фестивале кысаларында 2 ярыш узды. Берәүләр GPS ориентирование авто узышы буенча көч сынашканда, башкалар автотауыш буенча Татарстан чемпионатында катнашты. Әлмәттә экстремаль спорт төрләре актив үсеш ала. Моның белән анда катнашырга теләүчеләр саны да арта. Бүгенге фестивальдә 40 спортчы һәм 27 экипаж катнаша. Катнашучыларның географиясе дә киң. Фестивальгә Ижау, Чебоксар, Киров, Бөгелмә, Октябрь, Уфа, Казан, Тольятти шәһәрләреннән катнашучылар килде. Алар арасында Саратовтан Алексей Веревитян да бар. Ул бу спорт төрендә инде 16 ел. Здесь в Альбейтске 3-й раз, были в 2014 году. Әлмәттә 3-нче тапкыр без 2014-2019 елда монда килгән бар. Бу категория безгә бик ошый. Беренчедән монда теләсә нинди машинада катнашырга була. Менә сез күрә аласыз, стандарт машинада килдек. Біз анда күп тапкыр җиңдек. Чөнки монда машина түгел, ә экипаж белән ничек бәйләнештә булуың беренче тора. Алар бер-берсен ярты сүздән аңларга тиеш. Автоузыш 4 сектор буенча узды. Аларның һәрберсе вакыт белән идарә итү ноктасына бүленә. Мондый нокталарда өстәмә ярышлар бар. Слалом, тауга күтәрелеш һәм спринт. Алар бал җыйганда өстәмә өстенлек бирә. Иң әз күләмдә штраф балларын җыйган катнашучы җиңүче. Здесь мощность автомобиля. Монда машинаның көче һәм аның түрі мөһим түгел. Штурман эше мөһим роль уйный. Без барлык тизлекне минимумга кадәр киметтек. Ягъни юл хәрәкәте кагыйдәләреннән тагын 20%-ка. Монда очарга кирәк түгел. Сәгатенә 50-60 км. Хәрәкәт территориясын дөрес билгеләргә урта максималь тизлекне санарга кирәк. Һәм әлбәттә финишка беренче килергә. Среднюю скорость, максимальную скорость. Автоузыш белән бер юлы кемнең баслары көчлерәк икәнен белү өчен автотауыш буенча көрәш барды. Анда 40-тан артык катнашучы теркәлгән иде. Алар автотауышның техник системасы өстендә зур эш башкара. Изначально мы замеряем. Башта без сабвуфер сылтаманың тавыш басымын үлчибез. Аннары фронталь акустиканың тавышын үлчибез. Ягъни һәр төркемчәләре системаларга карап һәм класска бүленә. Свои определенные классы. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.